Devam etəbiz. Həm ekranlar aldına 65 yaşlık юбилейлы туган günün qarşı alışı hürmetli milletteşimiz Ахмирова Рафика Абдракип kızın şaqırıp alabız. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны кызлары Альбина, Олсу, киявләре Фәгим, Рамил, оныклары Илсаф, Айсылу, Азалия, Айгул, Айрат, Ралина кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Гыйнвар аеның җиткәнен түземсезләнеп көтәм. Чөнки ихлас күңелемнән әниемне тәбрик итәм. Ана, нинди бөек исем. Ул бит мине тудырган, миңа яхшы булсын өчен бар шартларны булдырган. Мин тәмле ашасын өчен, матур киенсен өчен, безнең әни бер кайчанда кызганмый үзенең кешен. Ул 65 ел инде нурлы якты дөньяны. Әни безнең кояш кебек, бик яратамын аны. Сабыр үзе, тик таләпчән, һәрбер сүзен тыңлыйбыз. Ни әйтергә теләгәнне без күзеннән аңлыйбыз. Әни, мин сине кочаклап, бәйрәмең белән котлыйм. Синең яхшылыкларыңны мин бер кайчан онытмыйм. Синең тавышыңны ишетми тора алмыйм мин бер көндә. Ятим булып яшәүләре язмасынла бер кемгә. Безнең белән гел бергәләп, мәңге балкып яшәгез. Без бит сиңа горурланып, әнием диеп дәшәбез. Һәр кемнең бу җирдә бәхетле буласы, имин тормыш белән яшисе, кылган эшләренең татлы җимешләрен, үстергән балаларының игелеген күрәсе килә. Кеше бу җирдә үзе генә яшәми. Бәхет сәгадәтебез башкаларның бәхетенә бәйле. Кеше никадәр якынрак булса, аның бәхете дә шул кадәр сиңа бәйле. Әни, тирән мәгънәгә ия бөек төшенчә ул. Без дөньяга килгән көннән алып ана назын, ана иркәләвен, мәңгелек җылысын тоеп яшибез. Ана бала өчен мәңгелек изге кеше. Әниебез безне балаларын бик ярата, тигез күрә. Ярый әле әнием, янәшәбездә син бар. Көннәребез син булганга аяз, көннәребез ай йолдызлы якты. Салкыннарда күңел җылыңны биреп җылытасың. Безнең өчен ял димисең, һәр вакыт хезмәт итәсең. Рәхмәт әниебез барысы өчен дә, зур рәхмәт. Биргән киңәшләрең тормыш иткәндә юлдаш булсалар иде. Озын гомерле булып, безнең уңышларыбызга сөенеп яшәсәң иде әнием. Кулларымнан килсә, иң бәхетле кеше итәр идем сине әнием. Тылсым көчләренә ия булсам, басар идем җаның әрнүен. Күпкә тузган сабыр йөрәгеңә салмас идем кайгы борчулар. Яннарыңнан һич тә китмәс идем, чакырмаса барасы еллар. Бала күңеле түгел далаларда, күңел һаман синең яныңда. Барлык изгелегең өчен әнкәй башын иям синең алдыңда. Хөрмәтле Рафика Абдракиповна, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Şöyle